Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Закон чыгаручылар инновациялар хакында сөйләшә. Вопросам, касающимся приобретения и финансирования лекарственных препаратов для сложных орфанных заболеваний. Иннополиста узган киңәшмәдә Нияз Рахман булып кайтты. Шүпне яндырып түгел, эретеп эшкәртмәкчеләр. Вопрос отходов, утилизация, это будет вопрос номер один. Татарстанга нинди заманча технологияларга нигезләнгән яңа инвестицион проектлар тәкъдим ителде. Айза Шәймәрданов. Тауык китәклегеннән алып кибет киштәсенә кадәр. Безнең бөтен ялган продукциядан китергән. Шул базарда алар төшеп калырга тиешләр. Меркурий системасының мөмкинлекләре, үзенчәлеге һәм файдасы хакында Рания Абдрахманова. Илкүләм проектлар халык тормышын яхшыртырга, инновацияле технологияләр яңа мөмкинлекләр булдырырга тиеш. Бүген Россиянең иң заманча шәһәре Иннополиска закон чыгаручылар җыелды. Алар Идел буеның 14 төбәгеннән килгән. Киңәшмә ил президентының вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров белән Рөстәм Миннеханов катнашында үтә. Нинди мәсьәләләр көн кадагында утырыштан Нияз Рахман. Вспомнив студенческие времена. Иннополис университеты партлары артында бүген закон чыгаручылар алар Россиянең 14 төбәгеннән университет белән танышулары юкка түгел. Чөнки уку йорты бүген кабул итү буенча техник вузлар арасында Россиядә 2нче урында тора. Беренче курс калучыларының уртача баллы 90. Наши студенты задействованы в реальных. Безнең студентлар укыган вакытта ук икътисад тормагында эшли. Шуңа күрә алар вузны тәмамлаган вакытта ук эшкә урнашкан була, чөнки инде тәҗрибәләре бар. Мы искренне приветствуем вас в новом городе. Илнең инновацияле үсеше өчен белемле кадрлар кирәк, моның өчен законнарына карыйсы бар. Бу бурычларны Идел буе федераль округы уздырган утырышта күтәрделәр. Төп темаларның берсе илкүләм проектлар. Татарстан президенты аны бөтен төбәкләрдә тормышка ашырырга тиеш һәм төп бурыч халык тормышын яхшырту ди. Национальные проекты, безусловно, будут реализованы. Это нацелен не деньги потратить, а на самом деле изменить страну. Основные вопросы в реализации будут у нас в Халык нинди илкүләм проектлар алып барылуын аңларга тиеш. Шуңа күрә тиешле аңлату эшләре башкару зарур. Хакимиятның барлык дәрәҗәләрендә шул исәптән җирле үзидарә органнары белән дә ведомстволар хезмәттәшлек итәргә кирәк. Көн үзәгендә цифрлы технологияләрне куллану үрнәк итеп Татарстанны китерәләр. Урта һәм кече бизнес эшмәкәрлек өлкәсендә дә кулай кануннар булдыру хакында фикер алышалар. Махсус икътисади зоналарда да шартлар уңай булырга тиеш. Кадрларда кирәк. Самое главное – подготовка кадров, выработка новых идей и законодательное сопровождение обновляющихся, появляющихся новых проблем в этом процессе, как регионального, так и федерального. Закон чыгару органнары берлегенең тәкъдимнәренә бүген федераль җыен, Дәүләт думасы һәм башка органнарда кулак сала. Вопросам, касающимся приобретения. Катлаулы урфан авырулар өчен дарулар алу, аларны финанслау мәсьәләсе күтәрелде. Бу тәкъдим бүген хуплау тапты. Федераль бюджеттан акча булачак. Шулай ук бүген Иннополиста Татарстан Дәүләт Советы белән Оренбург өлкәсе закон чыгару җыены арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Тәҗрибә уртаклашу, халыкка файдалы кануннар кабул итү һәм киләчәккә планнар турында ул. Иннополистан Нияз Рахман, Рамзел Гарипов, Яңа Гасыр каналы. 20 ел эчендә ул җитештерү өлкәсенең генералына әверелде. Бүген Рөстәм Миннеханов Альберт Шәһәбетдиновның Таиф компаниясе үсешенә керткән өлешен шулай югары бәйләде. Оешма акционерларының еллык җыелышында Альберт Шәһәбетдинов җитәкче вазифасыннан китүен хәбәр итте. Аңа алмашка улы Руслан Шәһәбетдинов килә. Шулай ук директорлар советы рәисе итеп бүген яңадан Рөстәм Сөлтиев сайланды. Үзгәрешләр, бурычлар һәм яңа җитәкченең компанияны ни өчен Швейцария сәгате белән чагыштыру хакында Гөлназ Сайфетдинова. Стоял у истоков, все это начиналось, компания стала крупнейшим российским холдингом. Гигант оешманы бүген Альберт Шәһәбетдиновтан башка күз алдына китерү кыен. Әлеге зур компанияның башында 24 ел торган җитәкче бүген генераль директор вазифасыннан китте. Аны җылы сүзләр белән озаттылар. Рөстәм Миннеханов Татарстанның гына түгел, Россиянең иң уңышлы эшләүче топ-менеджерына компания һәм республика үсешенә керткән көче өчен рәхмәтен җиткерә. Альберт Шәһәбетдинов он и технарь, и экономист, и администратор, руководитель такого уровня, он за один день не формируется. Он тоже был такой же молодой, но вот со временем это вот такой стал глыбой, генерал настоящее производства. Я поддерживаю, что человек опытный,
будет рядом и будет заниматься стратегией. Мындай жетекчилернең тәҗрибәсе яшьләргә кирәк. Альберт Шиһабетдинов компаниядә генераль директорның киңәшчесе булып кала. Опыт огромный. Тәҗрибә күп тупланды. Яшьләргә юл бирү карарын кабул иттем. Бу җиңел карар булмады. Республика җитәкчелеге акционерлар белән килешенде. Мине бөтенләй җибәрмиләр әле. Генераль директорның киңәшчесе вазифасын тәкъдим иттеләр. Альберт Шиһабетдинов җитәкчелегендә Таиф Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә зур сәнәгать холдингына әверелде. Аның составында 43 предприятие исәпләнә. Узган ел оешма Татарстан бюджетын 17 миллиард сумга тулыландыра. Илдә чыгарылган каучукның 70% полимер һәм этиленның яртысы диярлек Таиф компанияләренә туры килә. Forbes рейтингы буенча Россиянең иң зур шәхси 200 компаниясе рейтингында хәйрия социаль проектлар компания өчен өстенлекле юнәлеш булып кала. Таиф бөтен дөньяга билгеле шидил компанияләре белән эшли. Яңа җитештерү комплексларын сафка бастыру һәм булганнарын яңартуга узган ел компания 59 миллиард сум юнәлтә. 2030 елга кадәр исәпләнгән үсеш стратегиясендә 30 төп проектны тормышка ашыру каралган, аларга якынча 1 триллион ярым сум акча тотылачак. Бу эшләр барысы да Руслан Шиһабетдинов җитәкчелегендә башкарылачак. Яшь булуына карамастан, бүген аңа 43 тулда тәҗрибәсе зур. 2005 елдан Таиф директорының урынбасары иде. Руслан Альбертович, он уже прошел хороший путь на разных позициях. То, что вот он имеет опыт работы с крупными подразделениями Таифа, Казань, Оргсинтез, Нижнекамск, нефтехимия. Быть таким же амбициозным, принципиальным и поставленные цели добиваться. Если сравнивать Таиф с хорошими швейцарскими часами, Әгәр Таифны сыйфатлы Швейцария сәгате белән чагыштырсак, аны сөртеп торга гына кирәк, ә механизмына кагылырга ярамый. Әгәр инде Швейцария пычагы белән чагыштырсак, кайберләре койрап алып, алга таба эшләүне сорый. Революция үзгәрешләре булмаячак. Нигез салынган, шуны тагын да яхшыртып эшләргә дә эшләргә. Рөстәм Миңнеханов бүген компания коллективына нәтиҗәле хезмәте һәм ирешелгән уңышларына югары бәя биреп, алга таба уңышлар теләде. Гүлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанның 3-нче җыллык электр станциясендәге яңа газ турбинасы үзен ышанычлы һәм нәтиҗәле итеп күрсәтә. Монда аның икътисади файдасын сизгәннәр инде. Бүген ТГК-16 оешмасында аның 2 еллык эшенә нәтиҗә ясадылар. Яңарту нәтиҗәсендә станцияның куәте 2 мәртәбә арткан. Элек 384 мегаватт булса, хәзер бу күрсәткеч 790-га җитә. Техник икътисади күрсәткечләрдә үсеште. 2018 году узган ел ТЭЦ-3тә эшләп чыгарылган электр энергиясенең күләме 2016 елдан чагыштырганда 3,4 тапкырга артып, финанс күрсәткечләренә уңай йогынты ясады. Аерым алганда 2 ел эчендә төп эшчәнлек буенча керем 104,9%-ка үсә. Электр энергиясен сатудан кергән табыш 204,5% тәшкил итә. Соңгы 2 ел эчендә яңа җайланма 4,8 миллиард киловатт сәгать электр энергиясе эшләп чыгарган. Җылылык күләме дә саллы 611 мең гигакалория. Шул ук вакытта турбина бик экономияле, ягулыкның 28%-ын янга калдыра. Сүз уңайыннан мондый турбинага бөтен илдә тиңнәр юк. Инновацион материал һәм технологияләр кулланылу хисабына әйләнә тирәгә килгән зыян күләме 1/1 ким. Моннан тыш әлеге җайланма сәнәгать предприятиеләрендә җылылык һәм электр эшләп чыгаруны арттырырга мөмкинлек бирә. Сәнәгать калдыкларын яндырмыйча эретеп эшкәртергә, авыл хуҗалыгын нано ашламалар белән тәэмин итәргә Татарстанга яңа технологияләргә нигезләнгән инвесторлар тәкъдим иттеләр. Аларны бүген Татнефтехинвест холдингның утырышында карадылар. И за счет того, что мы пропустили предыдущие слайды, может быть, у меня будет даже чуть больше времени здесь. Плазма технологиясы ул калдыкларны яндырмыйча гына эретеп эшкәртү. Бу сәнәгать, нефть химиясе, медицина өлкәсендәге калдыкларны юк итәргә мөмкинлек бирә. Җиһаз чүп яндыру заводында алыштыра ала. Первая альтернатива – это мусоросжигательные заводы. Но здесь просто... Бу чүп яндыру заводына алмаш булырлык. Бездә калдыклар эретелә. Янган очракта кислород сыралы һәм углекислоталы газ чыга. Шулай ук диоксин белән фуран кала. Ул бездә юк. Әлеге җиһазлар инде 14 илдә урнаштырылган, Америка Кушма Штатларыннан алып Азиягә кадәр. Воспользуемся вашим приглашением. Наши коллеги планируют в Соединенные Штаты. И обязательно к вам тоже мы посетим. И потом уже подругами подругаем, подумаем,
как мы можем быть полезными. Чүп темасынан авыл хуҗалыгына күчтеләр. Бу Terra Organic үсемлек үзенең генетик мөмкинлекләрен тулысынча кулланып тизрәк үсә, шул ук вакытта авыруларга да бирешми. В нашем препарате в комплексе Безнең препаратта 5-тән 50-гә кадәр нанометр компонентлар бар. Бу бик актив рәвештә үсемлекнең хлорофилл күзәнәкләренә үтеп керә ала. Үсемлек яхшылап туплана һәм бик яхшы итеп үсә. Terra Organic берничә төр ашлама тәкъдим итә, шуларның берсе малтуар, кышкырт тиресен эшкәртү. Татарстан өчен бу айруча кызыклы. Это для птицефабрики Клавишевской получается в год 15 миллионов. Производственные опыты нам нужно будет ставить, насколько еще этот помет будет эффективно себя показывать на полевых условиях на урожайности. Создайте рабочую группу. Да. И детально проработайте все вопросы, доложите. Тәкъдимнәр күп, шул исәптән яңгын куркынычсызлыгы һәм IT өлкәсендәге хаталар табу буенча фикер алышу хәзер конкрет сөйләшүләргә күчәчәк. Президент эшче төркеме оештыруга кушты. Айдар Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанга Россельхознадзор җитәкчесе Сергей Данкверт килде. Хөкүмәт йортында аны Рөстәм Миннеханов кабул итте. Очрашуда Татарстанда җитештерелә торган авыл хуҗалыгы продукциясенең сыйфатын контрольдә тоту, ветеринар күзәтчелек турында сөйләштеләр. Республикада нәтиҗәле хезмәттәшлек һәм азык-төлек куркынычсызлыгын тәэмин итүгә керткән өлеше өчен президент Мәскәү кунагына дуслык орденын тапшырды. Быелның 1 июленнән кибет киштәләрендәге әзер сөт һәм балык Меркурий системасына кертелергә тиеш үзгәреш май, сыр, куертылган сөт һәм коры сөткә дә кагыла. Кем ясаган, кайда эшкәртелгән продукция турында барлык мәгълүматны туплаган система былтырдан бирле эшли, аның җитәкчелек нәтиҗәләре турында бүген Казанда да сөйләштеләр. У нас Республика Татарстан. Утырыш башланганчы Мәскәү белгечләрен Татарстан күрсәткечләре белән таныштыралар. Безнең республика Меркурий системасына 2015 елда кушылды. Ветеринар документлар теркәү буенча Татарстан лидерлар рәтендә. Быелның 5 аенда гына да 15 миллионнан артык шундый белешмә бирелгән. Фермерлар бар бит инде. Шитне пастеризовать итеп пакетка салдылар. Алар да шушы җибәрелгән продукциясен Меркурий аша кая китә, күпме күләмдә, качан җитештерелгән, нинди лаборатория күрсәткечләре белән алар каралган тикшерген лабораторияләрдә бөтенчедә шунда күрсәтергә тиеш булалар. Бу фальсификациядән качырга мөмкинлек бирә дип белгечләр. Әйтик, Арча, Балтач сөт комбинатлары продукциясе бөтен Россиягә таралган. Шуңа еш кына алар исеменнән контрабанда ясала. Быелның 1 июленнән май, сыр, куертылган һәм коры сөт, балыкка кертеләчәк ветеринар сертификация бу хәлгә юл куймас. Безнең республика буенча предприятиеләрдә бу продукцияны җитештерә торган предприятиеләрдә әзерлек бар. 1 ноябрьдән кисломолочный продукция дип әйтәбез инде, аларына ветеринар сертификат бирү кертеләчәк. Терлекчелек продукциясе әйләнешендә катнашучы предприятиеләрнең Меркурийда теркәлүе былтырдан бирле мәҗбүри. Белгечләр аны азык-төлек продуктларының куркынычсызлыгы өчен дип аңлаталар. Әйтик, регламент буенча сатыла торган сөт лейкозсыз булырга тиеш. Шуңадырмы Россиядә системада теркәлмәгән әле 10 төбәк бар икән. Получается, если ты обозначил заболевание, значит ты куда-то... Төбәкләр теркәлмиченки үзләрендәге вазгыятны тышка чыгарасы килми, электрон сертификат продукцияны тикшерүне күздә тота бит. Димәк, терлекнең авыруы билгеле була икән, син аның продукциясын сата алмаячаксың. Икътисади күзлектән аны күрсәтмәү хәерлерәк. Әмма яшереп калырга түгел, моңа каршы көрәшергә кирәк дип белгечләр. Төбәкнең ветеринар хезмәте белән Россельхознадзор бүлегенең бергә кулга-кул тотынышып эшләүе мөһим. Якын киләчәктә ветеринария күзәтүе эшенең федераль хезмәткә күчәчәге эшкә комачауларга тиеш түгел. Меркурий системасында теркәлмәгән субъектларның да киләчәге билгеле. Карар үз көченә кергәннән соң аларның эшчәнлеге законсыз дип саналачак. Бу бер сыер асрап шуның сөтен сатучы апага да кагыла, зур агрохуҗалыкларга да. Рания Абдрахманова, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Түбән Каманың 36-нчы мәктәбенә 30 укытучы түгәрәк өстәлләр артына җыелды. Беренче шул телебезнең кимүе, дәресләрнең бетүе безнең Татарстанда әйбәт кенә укытып килә идек инде эшләп. Аларның нинди мәсьәлә күтәрүе хакында Илшат Аюпов. Япониянең мәдәни илчесе танылган модель һәм блогер Эрика Курашита Казанда. Я не знала, что Казан это очень большой город и современный. Ни өчен аны нәкъ Татарстан мәдәнияте кызыксындыра? Япония кунагы белән Айгөл Бәдретдинова да аралашты.
Татарстан мәктәпләре яңа уку елына яңа кагыйдәләр белән керер дип көтелә. Ул укучы, укытучы, ата-аналарның хукукларын, бурычларын билгеләүче канун булырга тиеш. Бу уңайдан хәзер укытучыларның фикерен туплыйлар. Киңәшмәләр республиканың зур шәһәрләрендә дә үтә. Аларны Бала Сити күп телдә тәрбия бирүче бакчалар шелтәре җитәкчесе Альбина Насырова уздыра. Ул әлеге идеяны Бердәм Россия партиясының праймеризы вакытында яңгыраткан иде. Тәкъдимнәрне Илшат Аюпов тыңлап кайтты. Вы представляетесь, можете назвать учитель какого предмета, потому что это тоже очень интересно. Мондый очрашулар Әлмәт белән Яшел үзәндә узды инде. Түбән Камада 30 мөгаллим җыелды. Шулай ачык форматта, ягъни галстукларсыз аралашканда, алар үзләрен борчыган мәсьәләләрне күтәрә. Беренче мәсьәлә инде шул татар теленең кимүе. Күп кенә мин үзем татар теле укыттым һәм менә соңгы елда инде сәгатьләр кыскарды. Рамил Шиһаповка белемен күтәреп башлангыч сыйныфлар укытырга күчәргә туры килгән. Ә мәктәптә 3нче ел эшләүче Екатерина үз күзлегеннән карый. Самая основная проблема в работе педагога. Иң авыры ата-аналар белән эшләү, алар мәктәпне барлык теләкләренә туры килерлек хезмәт күрсәтү оешмасы кебек кенә күз аллый. 30 укытучы 6 төркемгә бүленде. Уртак эшнең проблемаларын уртага салган вакытта да командада эшләү уңайлырак. Главное, чтобы каждая идея была уникальной. Һәр команда үзен борчыган сорауларны туплый, аларның рейтингы булдырыла. Әти-әниләр белән мөнәсәбәт, кагаз тутырта торган бюрократия, 5 көнлек уку, хезмәт хакы, укытучылар хукукларын якламау кебекләре көн кадагында. Баланың күңеле ятмый. Дәресләргә дә ятмый. Ул билге алыр өчен генә килә. Шуңа күрә менә шул яктан бик борчу. Альбина Насырова аралашуны менә шулай уен рәвешендә оештырган. Ул бүген ата-аналар тарафыннан укытучыга басым ясала дип саный. Димәк, психологик ярдәм кирәк. Кабул ителгән кагыйдәләр һәркемнең хукукын һәм бурычын ассызыкларга тиеш. Укытучыларга үз фикерләрен белдереп һәм әлеге проблемаларны аңлап, бергә без аларны ничек чишү мәсьәләләре турында да бергә фикер йөртешәчәк. Без һәм инде аннан соң әлеге мәгълүматны туплап, без инде министерство, мәгариф министрлыгына бергә үзебезнең тәкъдимнәребезне ирештерәчәкбез. Мондый форматтагы очрашулар республиканың башка шәһәр районнарында да оештырылачак. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Күп балалы гаиләләр өчен бүленгән җир участокларында инфраструктура белән килеп чыккан проблеманы Татарстан федераль үзәк белән берлектә хәл итәчәк. Бу хакта бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Владимир Путин белән туры элемтәдә шундый төрдәге сораулар яңгыраган иде. Шул исәптән Тукай районының Подсолнухи бистәсе халкы да видео мөрәҗәгать юллый. Алар да күпчелек кебек газ, су, юл булмагы зарланды, инфраструктура булдыру этаплап эшләнәчәк. Органами ответственности в данном случае является муниципалитет. Инфраструктура өчен муниципалитет хакимияте җаваплы. Ләкин ул эшләрне башкарып чыгарыр өчен һәммәсенең дә акчасы җитми. Татарстан мондый чиракларда килеп туган мәсьәләләрне федераль үзәк белән берлектә хәл итә. Яңа Салмачы халкы хәрби полигон янәшәсендә ничек яши? Бу хакта Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Алар яңа проектлар тәкъдим итә, алгарышка омтыла. Бүген башкалада яшьләр сәясәте һәм хөкүмәт өлкәсендәге яшь кадрларга ярдәм күрсәтү буенча республика премияләре тапшырылды. Йөзләгән шәхеснең хезмәтенә бәя бирелә. Барлыгы 10 номинация. Сәхнәдә республика үсешенә өлеш керткән яшьләр, алар белән бер рәттән яшь буын белән эшләүче һәм аларга мөмкинлекләр тудырырга ярдәм итүче шәхесләрне дә билгеләп үттеләр. Премия беренче тапкыр гына үткәрелә. Кайбер номинацияләрнең җиңүчеләрен ачыкларга республика халкы ярдәм иткән. Алар социаль челтәрләрдә иң лаеклы яшьләр тавыш бирә. Коллектив номинацияләре дә бар, ул бар, шәхсән номинацияләр. Кем ел дәвамында иң кызыклы форматта яшьләр белән эшне алып бара. Менә шуларны бүген тәбриклибез. Яшьләр үзәкләренең эшен күрсәттек. Без күп профильләр буенча эшлибез. Волонтерлар да бар, КВН һәм башкалар. Стритбол, граффити, скейтборд һәм популяр музыка бүген Казанның елга порты яшьләрнең ял һәм мәдәни үзәгенә үрелде. Монда Татарстан президенты катнашында яшьләр көнен билгеләп үттеләр. Бер майданда концерт та, биюләр дә, спорт ярышлары да яшьләрнең ничек зурлап һәм заманча күңел ача белүен Айгөл Бәдретдинова да күреп кайтты. 2 секунд 50 велосипед белән бергә һавада, анда тагын 3 секунд эленеп торасың. BMX буенча ярышлар иң күп кешене җәлеп иткән мәйданнарның берсе. Гомуми приз фонды 300 мең сум. BMX бик популяр яшәү арасында. Ул хәзер олимпик спорт төрләренә керде дә, шуңа күрә бик күп яшьләр шул велосипед белән увлекаться итә башлады.
Казан яшьләре бүген менә шулай бие хип-хоп һәм all styles буенча батл бу. Шул рәвешле егет һәм кызлар эчке халәтләре белән уртаклаша. Америкадан килгән әлеге уран иҗаты исә Казанда 2000 еллар башында популярлаша. Граффити ясау өчен ниндидер махсус белем дә кирәкми. Менә шушындый буяу тутырылган баллончик аласың һәм рәхәтләнеп иҗат итәсең. Рәсемнәр төрле була. Гади сүзләрдән алып профессиональ рәсемнәргә кадәр. Яшьләрнең заманча күңел ачулары белән Татарстан президенты да танышты. Әлеге спорт төрләре популяр, әмма шөгыльләнергә мәйдан юк. Татарстан президенты скейт-парк төзү өчен урын табарга йөкләде. Менә шулай яшьләрчә чакралар президентны сәхнәгә. Увидел очень много интересного. Даже не думал, что в нашем городе есть такие таланты, такие интересные люди. И, конечно же, мы опираемся на молодежь. Мы специально создали министерство, и она должна работать не только там с официальными молодежными структурами, она должна работать со всей молодежью. Волга, Мураками, Нервы, Лампасы, музыкаль төркемнәр концерт бүләк итте. А это вот такой мини-город, где бу мини-шәһәр сымамында биючеләр дә, диджейлар да үз урынын таба ала. Бу кызыксынулары төрле булган яшьләребез өчен мәйданчык. Елга портын яшьләр күптән яратып өлгергән мәйдан 10 меңнән артык кешене сыйдыра. Көннең салкын булуы да киртә булмады, чөнки яшьләрнең йөрәге кайнар. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Ярыш башланганчы татарча җыр биюләр тыңлап, телне йотарлык чәкчәктән авыз итәргә кирәк. 2019 елгы Ефәк юлы ралли марафонында катнашучылар бүген Татарстанга килеп җитте. 5 экипаж, һәммәсе дә Европадан. Узыш машиналары белән идарә итүче пилотларны Яшел Үзәндә ничек каршы алдылар. Аннан соң узышчылар бөгелмәгә юл тотты. Илдар Сафиуллин чемпионнар турында тулырак. Ефәк юлы ралли марафонында катнашучылар Татарстанга килеп җитте. Чуаш ишекләрен үтеп республикабызга аяк баскач спортчыларны Яшел Үзәндә зурлап каршы алдылар. Заманча узыш автомобильләре ерактан ук күренә. Первые 5 машин, которые мы встретили. Монда килеп җиткән 5 экипаж да чит ил вәкилләре, алар бүген бөгелмәгә барып төн куначак, ә иртәгә юлны дәвам итәләр. Колоннага КамАЗ Мастер командасы да кушылачак. Барлыгы 60-га якын узыш машинасы җыелырга тиеш. 6 июля ралли начнется. Ефәк юл ралли марафоны 6 июль көнне Иркутскида башлана. Узышчылар 3 ел аша узачак. Ярыш башланганчы без спортчыларга Россия җирләрен күрсәтәбез. Ярыш әле башланмаса да пилотлар вакытны заяга уздырмый. Яшел Үзәндә бераз туктап хәл алгач, чәкчәктән авыз иткәч, юлны дәвам иттеләр. Көннең яңгырлы булуы спортчыларга комачауламый, алар гадәти булмаган шартларда йөрергә күнеккән, узышчыларны бөгелмәдән нәкъ чемпионнарча каршы алдылар. КамАЗ Мастер командасын тамашачылар аеруча зур кызыксыну белән күзәтә. Алар бит Татарстан коллективы булудан тыш, гамәлдәге җиңүчеләр дә. Шелковый путь каждый год он сложный, легких не бывает, да, в этом году маршрут изменился, место старта поменяли. Быел беренче генә булдык әле без чыктык монда. Кызык йырларны менә сушып итеп утырабыз. Бик көчле команда һәм гел беренче урыннарны алганы бигрәк тә ярата. Үзебезнең КамАЗ Мастер командаларына хәерле юл теләргә килдек. КамАЗ Мастерның җитәкчесе Владимир Чагин үзе монда килә алмаган. Күп тапкырлар Дакар чемпионы легендар спортчы күңеле белән барыбер коллективы белән Ефәк юл узышчыларына котлау телеграммасын юллаган. Именно в Татарстане 30 лет назад появилась знаменитая спортивная команда КамАЗ Мастер. Сегодня на этом празднике спорта, организованном в Бугульме, мы встречаем этих легендарных спортсменов, а также экипажев ведущих европейских команд. Иртәгә Ефәк юлында катнашучылар колоннасы Татарстан шикләрен узып юлны дәвам итәчәк. Ефәк юлы маршруты Россия, Монголия һәм Кытай аша уза. Халыкара ралли марафон 6 июльдә башланып, 16 июльгә кадәр барачак. Яшел Үзән телевидениесе белән берлектә Илдар Сафиуллин, Филза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Ботнада Казанга үзенчәлекле сәяхәтче килде. Үзе 6 телдә сөйләшә, фотомодель, журналист, төрле халыкларның мәдәнияте белән кызыксына. Ул Япониянең мәдәни илчесе, танылган блогер, дөньяның иң зур икътисади газеталарының берсендә сәхифә алып баручы Рико Курашита. Татарстанда ни эшләп йөри? Айгөл Бәдретдинова әңгәмә дә корды, япон ризыгы белән дә сыйланды. Konnichiwa. Здравствуйте.
Исемсез. Японча, русча, татарча, Эрико Курашита безне үч телдә сәламлый һәм шундук ни өчен Казанга килүе белән уртаклаша. Минем максат японнар өчен бик үк таныш булмаган җирләрдә яшәп, аларның көн күреше хакында җиткерү. Шулай японнарга кызыклы 49 илдә була Эрико. Үзенең күргәннәрен интернеттагы блогына урнаштыра, бу хакта конференцияләрдә сөйли, дөньяның иң популяр икътисади газеталарының берсенә яза. Я не знала, что Казан это очень большой город. Мин белмәгән идем Казанның шундый зур һәм заманча шәһәр булуын ди кунак. Татарстанда күп төрле диннәрнең бергә тату яшәвенә гаҗәпләнгән. Японнар белән уртаклыклар да тапкан. Традиция. Мәсәлән, монда Япониядәге кебек өйгә кергәндә аяк киемен салалар, өлкәннәргә хөрмәт белән карыйлар. Я видела креш. Очень интересно. Әлбәттә инде Сабан туеннан да читтә калмый, крәшне карап сумо белән чагыштыра. Всегда я живу в семье. Кунакханәдә түгел, гаиләләрдә яши, шулай илне гореф-гадәтләрне өйрәнәсең ди. Казанда мөселманнар да туктаган, 6 телдә аңлашалар. По-английски, по-испански, по-итальянски, по-португийски. И еще по-татарски. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Рахмат. Это японский ресторан? Да. Япон ресторанына кердек, монда Эрико өендәге сыман. Это называется ошибори. Какой помню? Да. Нәк Япониядәге сыман тәмле ди. Безне дә япон ризыгын ашарга өйрәтте. Это не сюда, это бардак. Почему? Потому что просто надо не макают. Имбирь нет. Ышанмассыз, Ленин музеена юл тоттык. Эрико Курашита әлеге шәхес белән Калмыкида вакытта кызыксынган. Я смотрела монумент Ленина там тоже. Калмыкия. Да. Татар бәлешен ашап карады, Ленин музеен күрде, әле Болгарга барырга планнары. Япониягә кайткач Татарстан турында китап язарга ниятли. Только один книга есть об Татарстан в Японии. Я написать еще раз об Татарстане. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бүгінгі менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. 27 июнь Тинчурин театрында премьера Тажи Гыйззәт әсәре буенча куелган Башмагым джаз мюзиклына рәхим итегез. Билетларны театр кассасы һәм рәсми сайттан алырга мөмкин. Яшь чикләве 12+. Температура выше, а цены ниже. Не упусти свой шанс. Бери Ладу сейчас. Лада Гранта, Веста и X-Ray по спеццене. Подробности в автоцентре Парус и на parus.lada.ru. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Только с 1 мая по 30 июня. В подарок киносериальный пакет VIP на 2 месяца. Восстановление потенции. Алан Клиник. Живите ярко. Автоцентр марка Nissan на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. У вас заканчивается полис ОСАГО? Сделай расчет стоимости в Астроволге. Цены на полис автострахования вас приятно удивят. Теперь в Татарстане. Приглашаем агентов к сотрудничеству. Только в июне в аквапарке Ривьера пляж с бассейнами и 5D кино в подарок. Stockmann. Бренды за полцены. Любимые марки одежды, обуви и товаров для дома со скидками до 50%. Улица Пушкина, дом 2. Stockmann. Агровыставка «День поля» в Татарстане со 2 по 4 июля. Более 150 поставщиков сельхозтехники, оборудования, кормов, удобрений. «День поля» в Татарстане. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер яңа акция ган итә. Бары тик июнь аенда шкаф купыга заказ бирсәгез, комод бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта явым-төшемле һава, температура 18 градус. Республикабызда урыны белән яңгыр явачак, кайбер районнарда яшен вакытында көчле җил, температура 1 градуска күтәрелә. Төн якын чыгышта 20 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида һава шартлары әлләни үзгәрми, 21 градуска кадәр җыла. Ял көннәрендә бераз җылыта, кайбер районнарда боз явачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта яңгыр яву көтелә. Җилтен яктан уртача тизлектә исә, урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә шулай ук явым-төшемле һава торышы көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава 19 градуска кадәр җыла. Халык сынамышларына ышансак, әгәр дә июнь аенда төннәр җылы булса, июльдә көннәр салкын булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Биотек компаниясе төркеменең күзне саклау һәм яхшырту өчен булдырылган Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дөньяга җиңел кара. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак». Смотри на мир легко. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда яңгыр явачак, температура 19 градуска кадәр. Көн якын чыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 744 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.